ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الغني عن الشريك والوزير، والمقدس عن الضد والند والشبيه والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، البشير النذير والداعي إلى الله بإذنه والسراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah Teala әйтте Дәрия сүрәсендә: "إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين". Хаклыкта ул Аллаһ, улдыр ризыкландыручы, ризык бирүче, көч куәт иясе. Аллаһ Тәгалә шулай итеп бердәнбер адәм балаларын яки мәхлукларның барчасын да ризыкландыручы, ризык биреп, нигъмәтләндереп торучы һәм ул шушыңа барча мәхлукларны тәэмин итеп, нигъмәтләр белән ризыкландырып торырга көч-куәт иясе. Кудси хәдистә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я ибнә Адам, тәфәрраг лигыйбадәти, әмләү садрака гинән вә әсудду фәкърака, вә илля тәфгаль, мәләту садрака шуглән вә ләм әсудда фәкърак". Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әй адәм баласы, миңа гыйбадәткә вакытыңны бүл. Шулай эшләсәң, мин синең күңелеңне, йөрәгеңне баетырмын, бай кылырмын, ягъни канәгатьлек бирермен, һәм синең фәкыйрьлегеңне каплармын, хәерчелегеңне каплармын. Әгәр шулай эшләмәсәң, мин синең күңелеңне мәшгуль кылырмын, ягъни эшләр белән йөкләрмен күңелеңне, йөрәгеңне һәм синең фәкыйрьлегеңне, мохтаҗлыгыңны капламам, дигән Аллаһ Тәгалә. Вәгъдә итә. Аллаһ Тәгалә кушкан гыйбадәтләрне үтәмичә торып, сезнең йөрәкләр баемас, канәгатьлек вакытта килмәс, фәкыйрьлек һәм мохтаҗлык бетмәс. Әгәр инде Аллаһ Тәгалә кушкан гыйбадәтләрне үтәсә адәм баласы, Аллаһ Тәгалә аны канәгать кыла, фәкыйрьлеген каплый һәм йөрәген, күңелен баета һәм канәгатьлек нигъмәте бирә. Хаҗр сүрәсе, Хиҗр сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ин мин шәйин илля индана хазаинуху ва ма нуназзилуху илля бикадарин мәгълум". Һичбер әйбер юк дөньяда, мәгәр бездә аның хәзинәсе, яткылыгы, бөтен байлыкларның, нигъмәтләренең Аллаһта. Һәм без аны билгеле бер күләм белән генә иңдерәбез, диде Аллаһ Тәгалә. Сезгә килә торган ризыклар, нигъмәтләр, байлыклар алар күктән иңә һәм Аллаһ Тәгалә билгеләгән күләмдә генә иңә. Һичбер кем, һичбер ничек Аллаһ Тәгалә иңдергәннән артыгын ала алмый, иңдерә алмый һәм килгәнен кире кага алмый, кайтара алмый һичбер кем Аллаһ Тәгалә иңдергәнне. Һәм Аллаһ Тәгалә бу аятьтә әйтә, нигъмәтләрне, һәрбер нәрсәнең ди нигъмәтнең бөтен төрләре. Бездә ди аның хәзинәсе һәм без аны күктән иңдерәбез ди. Нигъмәтләрнең, байлыкларның хәзинәсе, нигезе ул күктә Аллаһ Тәгалә каршында, хозурында. Аның хәзинәсендә һәм Аллаһ Тәгалә шуны бүлеп, билгеле бер күләмдә иңдерә һәр кешегә, һәр мәхлукка үзенә тиешлесен. Шуңа күрә нигъмәт ул, ризык ул эшләп табылмый. Аллаһ Тәгалә аны иңдерә. Мал булсын, байлык булсын, балалар булсын, сәламәтлек булсын һәм башкалары, шушы аятьтә Аллаһ Тәгалә ачыктан-ачык әйтә, без аларны күктән иңдерәбез, ди. Күктән иңсен өчен һәм ул бәрәкәтле булсын өчен Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Шул вакытта гына ул чыннан да бәрәкәтле, хәерле ризык була. Һуд сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма мин даббәтин фил арди илля галаллаһи ризкуһа ва я'ләму мустақарраһа ва мустәүдәәһа куллун фи китабин". Мәгәр Аллаһ Тәгалә аларны ризыкландыра һәрберсен. Һәм аларның һәрберсенең торыр урынын белә. Ул хайваннарның йөрер урыннарын, торыр урыннарын, юлларын белә һәм аларның әзерләгән ризыкларын белә һәм һәрберсе ачык итеп китапка, тәкъдир китапларына яки ләүхул мәхфузга язылган. Һәрбер җан иясенең кайда йөрисе, кайчан йөрисе билгеле Аллаһ Тәгаләгә һәм аның шул йөрер юлларына, һәрбер җан иясенең йөрер юлларына, торыр урыннарына, куныр кышлар җирләренә Аллаһ Тәгалә ризыкларын билгеләгән һәм әзерләп куйган. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вә кәәйн мин дәббәтин илля тәхмилу ризкаһа Аллаһу ярзукуһа вә ийякум вә һуәс сәмиул алим." Һичбер хайван җир йөзендә йөри торган һичбер хайван юк, үзенең ризыгын күтәреп йөрүче. Һичбер хайван үзе белән ризыгын йөртми, бәлки Аллаһ Тәгалә аны ризыкландыра, шул йөргән торыр урыннарына Аллаһ Тәгалә билгеләгән аларның ризыкларын. Һәм сезне дә, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мисал китерә башта, һәрбер хайванны һичбер хайван ризык күтәреп йөрми ди сезнең кебек. Аллаһ Тәгалә аңа ризыгын билгеләгән, җан биргәнгә җүнен биргән. Һәм сезне дә, ди, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, сезне дә шулай ди. Һәм ул Аллаһ Тәгалә ишетүче сораучыларны һәм белүче, кемгә нәрсә, нинди җан иясенә күпме кирәк икәнен. Һәм инде тәфсирләрдә китерелә Муса пәйгамбәр турындагы риваять. Диңгез төбендәге таш эчендә бер бөҗәкнең яшәве турында, ул ташны чыгаралар, яралар һәм аның эчендә бер бөҗәк була, яшел яфрак ашаучы. Һәм ул әйтә Муса пәйгамбәргә, Субхана ман ярани ва ясмау калами ва яърифу макани ва ярзукуни ва ла янсани. Шушыны яргач, ташны яргач, эченнән шушы корт, яшел яфрак белән чыккач, ул корт әйтте ди, Аллаһ бар, мине күрүче, мине күреп торучы һәм минем сүземне, ягъни зикерләремне һәм сорауларымны ишетеп торучы, һәм минем урынны, урынымны белеп торучы диңгез төбендә таш эчендә. Кем белер менә, мәсәлән, мәхлуклардан. Белеп торучы һәм мине онытмыйча ризыкландырып, ягъни яшел яфрак белән ризыкландырып торучы дигән. Һәм бу инде мисал итеп китерелә, пәйгамбәрләрдән калган, Муса пәйгамбәр риваятьләреннән калган мисал, Аллаһ Тәгаләнең ничек итеп күрүе, ишетүе, урыннарын белүе мәхлукларның һәм аларны онытмыйча шул көяләрне, йөрәкләрне дә ризыкландырып торучы. Һәм инде адәм балаларына иң олы мисаллардан берсе, ул инде Мәрьям анабыз. Әл-Гыймран сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Кулләмә дәхәлә галәйһә Зәкәрия михраба вәҗәдә индәһә ризка, калә я Мәрьям әннә ләки һәзә, каләт һуә мин индилләһи инналлаһа ярзуку мән яшәу бигайри хисаб. Һәрвакыт аңа Зәкәрия, Мәрьямне бит инде бала вакыттан тәрбияләп торган гыйбадәтханәдә тәрбияләп торган Зәкәрия пәйгамбәр Мәрьям урнашкан михраб урынга керсә, аның янында ризык тапты ди. Һәм бу инде ризык гаҗәп булмас иде, ләкин риваятьләрдә килгәнчә, аның гаҗәплеге, ул инде гыйбадәтханәдән шуннан чыкмаган Мәрьям анабыз, гыйбадәттә булган. Һәм Зәкәрия пәйгамбәр кергәндә, кыш көне кыш үсми торган җәйге җимешләр, җәй көне җәй үсми торган кышкы җимешләр, ягъни Яңа өлгергән җимешләр булган аның хөҗрәсендә, михрабында. Һәм Зәкәрия әйтте, пәйгамбәр буларак, әйт, булса да әйтте, Әй Мәрьям, кайдан сиңа бу нигъмәтләр, ди. Һәм ул әйтте, ди, һәм ул әйтте, Мәрьям анабыз, ул Аллаһ каршыннан, Аллаһтан. Аллаһ Тәгалә ризыкландыра үзе теләгән Нә үзе теләгән бәндәне һичбер нинди хисапсыз, сансыз, һичбер нинди уйсыз. Исра сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Инна раббака ябсуту ризка лиман яша'у ва якдир, иннәһу кана би-гыйбадихи хабиран басира. Синең Раббың Аллаһ ризыкны җәеп бирә үзе теләгән бәндәгә, киң итеп бирә, күп итеп, микъдарын күп итеп. Һәм кайбер бәндәләргә теләгән кешесенә аны үлчәп бирә, күп итмичә. Һәм ул Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләрен белүчерәк, хәбәрдар һәм күрүчерәк. Кемгә ничек кирәк, кемгә ничек ярый, кемгә ничек яхшы ахирәте яки дөньясы өчен, Аллаһ Тәгалә шуны белеп, бүлеп бирә һәр кешегә үзенә тиешлесен. Иманлы бәндәләргә бу дөньяда да Аллаһның ризалыгына ирешеп, мәңгелек җәннәтләргә керсеннәр өчен, ә бозык, кяфер бәндәләргә бу дөньяда гөнаһларына батып, ахыр, ахирәттә дә җәһәннәмгә эләксеннәр өчен. Алла сакласын. Кудси хәдистә берәүләрнең бай, берәүләрнең фәкыйрь ул бит инде мәңге шулай, гомергә ягъни. Бәндәләр затлана. Азлар бай булса да, күп фәкыйрьләр шул байларга кызыга, шулай булырга тырышалар. Карунга кызыккан яһүдләр кебек. Ләкин Аллаһ Тәгалә Кудси хәдистә аңлата иманлы бәндәләргә. Ягъни мондый фикер аларга кызыгу ул иманның куәтеннән көчле, ныклы булуыннан түгел. Киресенчә, иң олы байлык, канәгатьлек һәм Аллаһ Тәгалә кемгә шундый нигъмәт бирсә, ул инде шөкер итсен. Кудси хәдистә Аллаһ Тәгалә әйтә, Иннә мин гыйбади ләмән лә яслуху илля фәкр. Минем бәндәләремнән шундый кешеләр бар, аларга фәкыйрьлек кенә, ярлылык кына яхшы ди. Вәләү агнайтуху лә әфсәдәт галәйһи динәһу. Әгәр мин ул кешене бай кылсам, аның дине бозылыр иде ди. Байлык аркасында тәкәбберләнеп, эреләнеп, дорфаланып, кешеләрне рәнҗетеп йөрер иде һәм ул аның өчен дөньясы өчен дә, ахирәте өчен дә яман булыр иде дигән. Һәм минем бәндәләремә шундыйлары бар, аларга байлык кына килешә, яхшы, дөньялыклары һәм ахирәтләре өчен. Әгәр мин ул кешене фәкыйрь кылсам, аның дине бозылыр иде дигән. Кайбер кешеләр шундыйлар да бар. Нигъмәттә булганда инде шөкер итәләр, әмма фәкыйрьлеккә төшсәләр, иманнары зәгыйфь булу аркасында алар киресенчә инде бозыклыкка, байлык җыяр өчен яки башка шундый әйберләр өчен бозыклыкка керүләре, харамга керүләре мөмкин, керәләр, шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә ул бәндәләрне бозыклыктан саклап, аларны бай кылырга бу иманлы бәндәләр турында китә. Һәм галимнәр әйттеләр, Вәкад якуну гина фи хакки бәгъди нәси истидраҗан вәл факру гукубәтән вәл-гыйяду билләһи минһумә. Кайбер вакыт инде киресенчә, имансыз бәндәләр өчен, ахырлары яман үтә торган җәһәннәм әһелләре өчен дөньялыкта безгә ул күренмәсә дә, кайбер кешеләр өчен байлык ул истидраҗ, ягъни Аллаһ Тәгалә аны бу дөньяда гөнаһларына батырып, кылган савапларын юкка чыгарып, җәһәннәмгә кертер өчен әзерли һәм шулай ук кайбер вакыт булырга мөмкин фәкыйрьлек ул бәндәгә Аллаһ Тәгалә тарафыннан газап, җәза буларак кылган гөнаһлары, яманлыклары, бозыклыклары өчен булырга мөмкин. Шура сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәләү басаталлаһу ризка лигыйбадихи ләбагау фил арди вәләкин юнәззилу бикадәрин ма яшә, иннәһу бигыйбадихи хабирун басир." Аллаһ Тәгалә тагы әйтә: Әгәр Аллаһ Тәгалә ризыкны бәндәләргә нигъмәтләрне бөтенесен җәеп бирсә, бөтенесенә дә алар җир йөзендә бозыклык таратырлар иде. Бозылып бетәрләр иде, ләкин Аллаһ Тәгалә билгеле, үзе теләгән күләмдә генә иңдерә ул нигъмәтләрне һәркемгә үзенә тиешлесен, ул бәндәләре турында хәбәрдар. Һәм күреп торучы, белеп торучы, эчендә һәм тышында булганын, һәм күреп торучы нәрсә эшләгәннәр. Һәм инде Карунның мисалы Шулай ук Аллаһ Тәгалә китерә. Яһүдләргә ничек итеп алар аңа кызыктылар. Ә җир бездә шулай булса иде дип, ә җир йотканнан соң бөтен йорты җире байлыгы белән бай бездә шул аның урынында булса, безне дә җир йоткан булыр иде дип, инде эш тәмам булганнан соң гына үкенделәр. Алай булырга тиеш түгел. Иң олы байлык Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән ул канәгатьлек. Канәгать кеше беркайчан да аның күңеле борчулы түгел. Аллаһ Тәгалә аны баеткан. Ә инде канәгать булмаган кеше, аның күпме байлыгы булса да, аңа җитми, ул бай түгел. Һәм аннан соратсаң, сиңа җиттеме, син байлыңмы дип, әлбәттә, ул үзен иң мескен, иң хәерче кебек, иң зарланучы кеше итеп аны ишетерсең һәм табарсың. Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең малларыгыз һәм балаларыгыз безгә якынайта торган әйбер түгел. Ләкин кемнәр ихластан, ягъни Аллаһка инандылар һәм шул инанганнан соң инанып гамәлләр кылдылар, коры гамәлләр түгел, иман кылып, шуннан соң гамәлләр кылдылар дип Аллаһ Тәгалә һәрвакыт Коръәндә әйтә. Чын ихлас күңелдән, ышанып, инанып, шуннан соң гамәл, изге гамәлләр кылган кешеләр генә Аллаһ Тәгаләгә якын, бу дөньяда Аның рәхмәтенә, җан тынычлыгына ирешерләр һәм ахирәттә Аллаһның рәхмәтләренә, нигъмәтләренә тагы да олырак җәннәттә һәм тагы да яхшырак. Аллаһ Тәгалә сезнең ризыкларыгызны киссә, кем сезгә ризыкны бирер диде. Шуны онытмаска кирәк. Эшләп табу түгел, эшләп таба алмыйсың, Аллаһ Тәгалә иңдермәсә, Аллаһ Тәгалә бирмәсә, күз алдында торган ризыкны да Кабул итә алмыйсың, мәхрүм буласың шуннан да. Шуңа күрә дә нигъмәтләрне кадерен белергә кирәк, Аллаһ Тәгаләгә булган шөкер итергә кирәк. Шөкер итсәгез, арттырырмын, диде Аллаһ Тәгалә. Көферлек кылмагыз Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләренә. Кемнәр көферлек кылса, Аллаһ Тәгаләнең газабы каты булыр, диде. Инде Аллаһ Тәгалә барчаларыбызны да туры юлдан баруыбызны насыйп кылса иде, шөкер итүчеләрдән булуларыбызны насыйп кылса иде, шөкер итүчеләрдән булып, биргән хәерле нигъмәтләрен арттырса иде, һәм дә безне яманлыклардан, бозыклыклардан Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән сакласа иде, һәм дә инде Ахыр урыннарыбызны да Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешеп җәннәтләрендә булуларын барчаларыбызга да насыйп кылса иде, чөнки җәннәт байлыклары, җәннәт нигъмәтләре алар һичбер дөньядагы һичбер дөньялар барсы да җәннәт нигъмәтләренең һичбер әйберенә тиң түгел, бәрабәр түгел. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Вафат булган мөэмин мөселман кардәшләребезнең гөнаһларын гафу кылып, ахыр урыннарын җәннәтләрдә кылса иде. Аллаһ Тәгалә тәннәребезгә сәламәтлек, малларыбызга бәрәкәтләр, көннәребезгә тынычлыклар насыйп кылса иде. Аллаһ Тәгалә инде Аллаһ диленә, диненә ярдәм итүчеләргә үзенең ярдәмнәрен, җиңүләрен җибәрсә иде. Һәм дә инде Аллаһ Тәгалә үзенең динен, Аллаһ Тәгаләгә иман китердек дигәннән соң үзенең динен ярдәмсез Дошманнарга калдыручыларны Аллаһ Тәгалә үзенең ярдәмнәреннән калдырса иде һәм аларга җиңелү җибәрсә иде. Гыйбадаллаһи усыйкум ва нәфси биттакваллаһ, инналлаһа мә'әлләзина тәкау вәлләзина һум мухсинун. Баракаллаһу ли ва ләкум.